Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышты. Яз ашыктыра, язның бер көне елны туйдыра. Республикада кыр эшләре кыза. Иң яхшы тәрбиячеләр. Ел сайын республикада ел тәрбиячесе бәйгесе үткәрелә. Быел финалга 20 тәрбияче чыкты. Җиңүчеләр кемнәр? Нәсел томырларыңны беләсеңме? Тарихта без эзлебез республика фестиваленең зона этаплары башланды. Онда 41 гаилә катнаша. Чыгарылышыбызны һава тырышыннан башлыйбыз. Республикада атна дәвамында җылы булыр дип көтелә, узган атна белән чагыштырганда бераз салкынайта. Бүген 10 апрельдә синоптиклар фаразлавынча көндез һава температурасы 10-15 градуска кадәр күтәрелә. Халык сынамышларына карасак, апрель ае артык җылы булса, май салкын, җилле булыр дип диләр. Язның 2нче ае бакчачылар өчен дә иң мәшәкатьле чор дип исәпләнә. Ничек кенә булмасын, яз килде, табигать уянды. Быел республикада земство табибы программасы буенча 127 медицина хезмәткәре авылга эшкә кайтачак. Земство табибы программасы халык саны 50 меңнән артмаган торак пунктларга эшкә кайткан медицина белгечләренә бер тапкыр компенсация түләү мөмкинлеге бирә. Сүз табиблар, фельдшер, акушер һәм шәфкать туташлары турында бара. Бер тапкыр түләнә торган компенсацияның күләменә килгәндә, табибларга 1 миллион ярым сум, ә фельдшерлар өчен ул 500-750 мең сумны тәшкил итә. Әлеге программа сәламәтлек саклау илкүләм проекты һәм сәламәтлек саклауны үстерү дәүләт программасы кысаларында тормышка ашырыла. Земство табибы программасы турында тулырак мәгълүмат белән Республика сәламәтлек саклау министрлыгының рәсми сайтында танышырга мөмкин. Республикада язгы кыр эшләре дәвам итә. Бүгенге көндә игенчеләрнең төп бурычы уҗымнарны һәм күп еллык үләннәрне тукландыру. Язгы кыр эшләренә күп кенә район игенчеләре инде кереште. Әйтик, Зәй районы кыр эшләрен республикада иң беренче булып башлап җибәргәннәр иде. Теманы Зәйдәге хәбәрчебез Әдилә Борханова дәвам итә. Год агрегатиры очень хорошо зарекомендовал себя. Район башлыгы җитәкчелегендәге комиссия язгы кыр эшләренә чыгачак техникалар әзерлеген тикшерә. Агрокөч җәмгыяте вәкилләре авыл хуҗалыгы белгечләре 8 машина трактор базасында булды. Әзерлек сызыгына куелган техника паркын һәм тагылма агрегатларны карап чыкканнан соң үз бәяләрен бирделәр. Элекке елларга караганда инде тагы да әйбәт трактор шыбрак эшләп, үзебезнең республикада булган позицияны саклап калырга, как лидер алдынгылар арасында булдык бит инде бу соңгы елларда 10 елда. Шуңа күрә бөтен мөмкинлегебез бар дип әйтәм. Ягулык байлау материаллары хәл ителгән. 110 килограммнан артыграк токлыклы матдәдә минерал ашламалар топланган бүген. 31 марттан механизаторлар кырда дым каплату эшенә кереште. Бүгенге көндә район басуларында 50 техника эшли. Быел 70 меңгә якын гектарда чәчү эшләре башкарылачак. Көзге бодай 17,500 гектар мәйданны тәшкил итә. Шикәр чөгендере 9 мең гектар мәйданда чәчелә. Кыр эшләренә төрле маркалы 300 трактор җәлеп ителгән. Шуның 55-е зур куәтле тракторлар. Быел жаңа техника киттек. Киривс 742, бик яхшы техника. Обновленный, коробкасы КПП автомат, бик яхшы, бик уңайлы техника. Очрашу барышында кыр эшләрен уңышлы башкаруда матди кызыксындыру чаралары, хезмәт хаклары турында аңлатылды. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Татарстан яңалыклары, Зәй районы. Ел сайын республикада ел тәрбиячесе бәйгесе үткәрелә. Быел да Татарстанның иң яхшы тәрбиячеләре билгеле булды. Шуларның берсе Буа районының Кояшкай балалар бакчасында эшли. Алия Әхмәтҗанова балалар тәрбияләүдә нинди алымнар куллана? Тәрбияче белән Буадагы хәбәрчебез Алсу Сәмигуллина да аралашып кайтты. А сейчас наша задача каждому гномику подобрать его цвет домик. Коврографта гномнарга үй табу, төрле төстәге флаглар белән карапларны тутыру. Әнә шундый кызыклы уеннар ярдәмендә балаларның танып белү, фикердәү сәләте үсә. Тәрбия эшләрендә Воскобович методикасын Алия Озат кызы инде берничә ел куллана. Кичкенә төркемнән алып балалар белән гадидән катлаулар кайтадан үсәбез инде бергә. Бу технологияны ел тәрбиячесе бәйгесендә дә тәкъдим итә ул. Муниципаль һәм зональ этапларда уңышлы чыгыш ясап, республика турында бөтенләй ят балалар белән ачык дәрес үткәрергә туры килә.
Балаларга бик ошады. Минемчә балалар бик канәгать булды. 20 финалист арасында иң-иңнәре исемлегенә кергән Олия Әхмәтҗанованың гомуми педагогик стажы 5 ел. Хезмәт юлын Теремкәй балалар бакчасында кеше тәрбияче булып башлый ул. Гәрчә нәкъ менә бу өлкәдә эшләү уе булмаса да. Гомуми балалар белән эшләү дигән хыялым бар иде. Мин табиб, балалар педиатр буласым килде. Балалар табибы буласым килде кичкенәдән бирле. Юлы урау булса да күңеленә якын һөнәрне таба ул. Балаларның иң кечкенә шатлыкларын да зур итеп күрә белүче тәрбияче. Кочагыңа килеп чагып килү белән бөтен проблемаларың кырыйда кала, балалар белән эшләргә бик рәхәт. Җитәкчелек тарафыннан да югары бәяләнә аның эшчәнлеге. Ул үзен бик тыйнак, җаваплы, остаз иттереп күрсәтте. Шуңа күрә инде без аны педсовет карары буенча ел тәрбиячесе 2023 бәйгесенә тәкъдим иттек. Бик матур җиңү яулады. Без шуңа бик шат. Аналардай җан җылысы белән балаларны өзелеп сөюче. Бу сүзләр Олия Азат кызы турында әйтелгән күк. Тәрбиячегә хас булган сыйфатларның барысын да үзенә туплаган ул. Алсу Самигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. 20 апрельдә башкалабыз Казанда Кызыл кәнәфер дип исемләгән Бөтен Россия хәйрия акциясе старт ала. Ул традицион рәвештә Россиянең барлык төбәкләрендә 22 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Казанлылар истәлекле значокларны кибетләрдә, онлайн мәйданчыкларында, шулай ук җәмәгать урыннарында сатып ала алачак. Җыелган акчалар Россия ветераннарына медицина ярдәменә юнәлтеләчәк. Ул медикаментлар, инвалид коляскалары, ишетү аппаратлары, протезлар һәм башка кирәкле әйберләр тотылачак. Бүген уразаның 19-нчы көне. Ифтарлар дәвам итә. Безнең Мирас журналы да редакция белән хезмәттәшлек иткән журналистлар, язучылар, иҗтимагый оешмалар вәкилләре катнашында ифтар уздырды. Саваплы чарадан Мөршидә Җиһан репортажы. Безнең Мирас журналы ифтарга әзерлекне Рамазан айына кергәндә үк башлый. Ә мәҗлес узасы көнне иртәдән редакция хезмәткәрләре иң әүвәл татар халкының бөек шәхесләре җирләнгән зиратта өмә үткәрә, әрвахлар рухына дуга кыла. Безнең редакция хезмәткәрләре күпмедер дәрәҗәдә кайбер каберләрне дә чистартып үзебезчә. Аннан инде Тукай музеенда дәвам иттек. Тукай музеенда менә Тукай лауреатлары дигән кебек анда Тукайны искә алдык. Һәм менә инде бүген дәвам итәбез. Бүген дә монда Алла бирсә Тукайны тагын 60лап шәхесебезне, безнең мираска нисбәтле авторларны, шулай ук менә соңгы вакытларда вафат булган зур күренекле шәхесләрне искә алачакбыз. Аларга багышлап дуга укыйбыз Алла бирсә. Менә шушындый ният белән оештырылган безнең ифтарыбыз. Олуг галимнәр, әдипләр, журналның даими авторлары, журналистлар чакырып үткәрелгән ифтарның төп сүзчесе баш казый Җәлил хәзрәт Фазлыев халкыбыз халәтенә бәйле вазгыятьне дә шәрехләп, тормыштан алынган мисаллар белән яшәү үрнәгенә өндәде. Шулай ук дин һәм тормыш хакындагы фикерләре белән аксакалларыбыз да уртаклашты. Аны ниндидер теге мода артыннан куып түгелдер дип карыйм. Ул үзенең күңеле кушканга оештыргандыр моны. Чөнки чакырылган кунаклар арасында гел шундай кешеләр. Шушындай җәмәгать ифтарларының үткәрелүе күркәм гадәткә әверелде. Шуңа бик сөенәбез ди татар мөселман календарьлары бастырып таратучы Фәния Хуҗәхмәт. Менә бу кадерле матур изге сәгатьләрдә үземнең милләттәшләремне барысында хәерле ифтар вакытлары белән һәм бу безнең инде шин бәйрәм. Хәзер менә соңгы елларда элек безнең Шәйх Хабибина Бауман урамын тутырып ифтар үткәрәдек шәй йортында һәм шуңа урандагы мөшри барысында җыеп барадырык. Алланың рәхмәте менә шушы матур эш дәвам итә. Менә безнең хәзер Ләбиб Ирон бик әйбәт иттереп күтәреп алды. Ифтардан соң Ләбиб Лирон катнашучыларга журнал редакциясендә әзерләнгән Йосыф Баласагуниның Кытадгу белек китабын бүләк итте. Мөршидә Җиһан, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.
Татарстан мөфтиятының Рамазан айы уңайыннан җәмәгать урыннары арасында иң матур бизәлештә ярышы буенча Нурлы Рамазан дип исемләнгән бәйгесендә 27 объект катнаша. Татарстанның төрле почмакларыннан, шулай ук Башкортстаннан әнә шул санда гариза килде. Гаризалар кабул итү инде тәмамланды. Нурлы Рамазан бәйгесе республикада изге ай мөхитен булдыру һәм иҗтимагый, коммерцияле, шәхси, дәүләт, дини оешмаларны халыкка хезмәт күрсәтү урыннарында, ягъни кафе һәм рестораннар, кибетләр һәм сәүдә үзәкләре, салоннар, мәчетләр, уку йортлары биналарының кере үлешен бәйрәмчә итеп бизәргә чакыру өчен игълан ителде. Иң матур бизәлешне башкаручыга хаҗга юллама бүләк ителәчәк. Бәйгенең калган җиңүчеләрен шулай ук мактау кәгазьләре һәм истәлекле бүләкләр көтә. Бәйге шартлары буенча биналарга керү юллары һәм тышкы өлешләренең бизәлеше Ураза бәйрәменә, ягъни 21 апрельгә кадәр сакланырга тиеш. Финалга чыгучылар 16 апрельгә кадәр билгеле булачак. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Казанның Яков Емельянов исемендәге мәдәни үзәгендә шагыйрь Ямаш Игенәйне искә алу кичәсе булып узды. Быел аңа 85 яшь тулган булыр иде. Күренекле шәхеснең иҗат юлы турында тулырак алдагы язмада. Мәдәни үзәк хуҗалары әйтмешле җәкә җырты ул кичәдә җыр-моң гамле сүздән гөрләп торды. Шагыйрь журналист Ямаш Игенәйнең чын исеме Анонималов. Иҗатына Хәсән Туфан үзе хәйр-фатиха биргән дип искә алды чыгыш ясаучылар. Шаллыда иң беренче мәртәбә минем шигырьләр белән танышып, булар өлгергән шигырьләр дип, аны Шаллы ясар оешмасына илтеп, мине шунда чакырып, язучылар белән таныштырган кеше Ямаш абый. Ямаш Игенәйне искә алырга килүчеләр башта аның иҗатына багышланган күргәзмәләр белән танышты. Бездә аның туу турында таныклыгы да бар. Бездә аның дипломы да бар, әйме. Ул оригинал дипломнар, оригинал туу турында таныклыклар. Без алар белән горурланабыз. Шулай рукописләре, аның язмалары, кул язмалары да калды. Һәм дә ул безнең әдәбият тарихы музеенда саклана. Тумышы белән Ямаш Игенәй Сарман районы Ләке авылыннан. Бездә Ямаш Игенәй исемендәге музей эшли. Ямаш Игенәйнең музеена экспонатларны аның тормыш иптәше Роза ханым Зимина тапшырды. Монда аның шәхси әйберләре, альбомы бар, үзенең шәхси язу машинкасын да алып килдек. Һәм ул яратып карап торган өстәлендә генә тота торган статуэтка. Бүгенге бездән һәйкәл иш, үзебез төзегән КамАЗ, үзебез салган шәһәр дип яза бер шигырендә Ямаш Игенәй. Ул Чулман Идел хәзерге көндә Шәһри Чаллы газетасында эшли, озак еллар Аргамак журналында бүлек мөхәррире вазифасын башкара. Әтиләрен искә алу кичәсендә Артур белән Светлана да катнашты. 5 сәгать килдек Баулыдан. Баулы әтием бит Баулыда да редакциядә эшләп яшәп, аннары инде Мамадыш юлында булды, аннары Шаллыга килеп, Шаллыда яшәп вафат булды. Менә әтиемне искә алучыларга бик зур рәхмәтләр. 1981 елда чыккан беренче китабы Сәфәр чыгам шигырьләр җыентыгы. Публицистик жанрда язылган Бәддога дигән китабы да басылып чыга. Ямаш Игенәйгә "Хай бу адәмнәрнең кыйланмышы" исемле циклы өчен Саҗидә Сөләйманова исемендәге бүләк бирелгән иде. 1992 елда ул Керәшен сүзе газетасына нигез сала. Керәшен сүзе газетасына 30 ел тулды. Аның беренче редакторы Ямаш Игенәй. Һәм шушы газетаның юбилее белән аның юбилее тәңгәл килде. Шуңа күрә бу безнең өчен бик әһәмиятле даталар. Кичәдә Людмила ханым да Ямаш Игенәйнең балалар өчен язган шигырен сөйләп, артистлык таланты белән шаккаттырды. Хәер, кичәдә катнашкан һәркемнең чыгышы бик тәэсирле булды. Әле Зәйгә, әле Чаллыга, Түбән Кама шәһәренә, Чиста ягына да бара идек дигән шикелле шундый очрашуларда безгә очрашып тора идек. Менә уйлап карасаң, аннан соң мин ул вакыттагы Керәшен сүзенә байтак кына мәкаләләр язып җибәрдем. Шагыйрьнең әле кулъязма буларак калган бер бәйләм шигырьләре бар. Киләчәктә аларны да бастырып чыгарырга ниятли кичәне оештыручылар. Мөршидә Җиһан, Татарстан яңалыклары.
Шығарылышыбызны мәдәни тормыш сәхифәсе белән дәвам итәбез. Мәдәният дөньясындагы вакыйгалар, ягъни яңа премьералар, күргәзмәләр, концертлар афишасын тәкъдим итәбез. Бу атнада узачак мәдәни чаралар белән Динә Нәҗметдинова таныштыра. Хәерле иртә, эфирдә мәдәни тормыш сәхифәсе, сезнең белән мин Динә Нәҗметдинова. 11 апрель көне Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында Зәңгәр шәл спектакле. Әлеге спектакль ятимә кыз Мәйсәрә һәм шахтер егет Булатның мәхәббәт драмасы. Шоугыр килеп Сабантуй бәйрәменә әзерләнгән чакта авылга Булат кайта. Сигән кызына бүләккә Зәңгәр шәл алып кайта. Дәвамын спектакльне карап белерсез. 13 апрель көне Сәйдәш концертлар залында халык җәүһәрләре дип исемләнгән чара. Мамадыр, Чаллы, Саба, Буа, Орча, Казан якларыннан җыелган халык җәүһәрләре сезгә кабатланмас бәйрәм киче бүләк итәчәк. Моңы тавышлары белән халыкның күңелен яулап алган укытучы, машина белән иек ташучы, клуб хезмәткәрләре, эшмәкәр бер сәхнәдә. Назрат Алипова, Медгаят Шарафиев, Эльмира Захидуллина, Резида Хусаинова, Азат Нургалиев. 15 апрель көне Әлмәт Татар дәүләт драма театрында Кар астында кайнар шишмә спектакле. Ата-ана фатихасы искелек калдыгы дигән сылтау белән балалар Тәскирә һәм Әбүзәр өйләнүчләре турында өлкәннәргә язылышкач кына әйтергә карар кыла. Вакыйгага бер көн кала, ачылган сер аталарны борчуга сала. Дәвамын спектакльне карап белерсез. 16 апрель көне Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә ирле хатынлы солянка 1+1 дип исемләнгән концерт. Татар эстрадасының романтик һәм матур парлары бер сәхнәдә чыгыш ясаячак. Алар тормышта да, сәхнәдә дә бик күркәм күренәләр. 11 апрель көне Туфан Минуллин исемендәге Түбән-Кама Татар дәүләт драма театрында Алаша спектакле. Яшьлегендә Алаша матур, затлы, мәхәббәт от булган. Чабышларда да аңа тиңнәр булмаган, тик ул алтыстә. Үзенең токымдашларыннан аерылып торуы аның фаҗигасы. Ә башкаларга охшамау төркемнең тынычлыгын боза, ачуын кузгата. Бу атнага мәдәният дөньясына кагылышлы яңалыклар шулар иде. Үзегезне рухи яктан үстерәсегез килсә, концертларга, спектакльләргә, күргәзмәләргә рәхим итегез. Мин Динә Нәҗметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Шығарылышыбызны татар халкының күренекле шәхесләренә башланган сәхифә белән дәвам итәбез. Бүген сүз күренекле нәфис сүз остасы, Россияның һәм Татарстанның халык артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Айрат Арсланов турында. Бүген 10 апрельдә аның туган көне, исән булса аңа 95 яшь тулыр иде. Айрат Арсланов башкаруында Габдулла Тукай, Муса Җәлил, Хади Такташ, Хәсән Туфан, Сибгат Хаким һәм башка бик күп әдипләрнең үлемсез әсәрләре безнең Татарстан телевидениесының алтын фондында саклана. Айрат Арслановның тормышы һәм иҗаты белән Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты директоры, профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев таныштыра. Драма актеры, нәфис сүз остасы, диктор, эстрада режиссеры Айрат Гәрәй улы Арсланов 1928 елның 10 апрелендә Башкортстан Республикасының Бүздәк районы Ахун авылында туа. 1949 елда ул Татар театр техникумын, 67 елда Луначарский исемендәге Мәскәү театр сәнгате институтын ГИТИСны тәмамлый. Хезмәт эшчәнлеген ул 1949 елда Татарстан өлкә радио тапшырулар комитетында диктор буларак башлый. 1956-61 елларда Татар академия театрында тамашачының күңелен яулаган рольләр иҗат итә. Алар арасыннан Кәрим Тинчуринның Зәңгәр шәл пьесасы буенча куелган спектакльдә Булат, Таҗи Гыйззәтнең Ташкыннарында Мирвәли, Нақи Исәнбәтнең Муса Җәлил пьесасы буенча куелган спектакльдә Алиш, Мустай Кәримнең Кыз урлавында Мөхәммәдша, Мирсәй Әмирнең Тормыш җырында Басир, Фәтхи Бурнашның Таһир Зөһрәсендә Таһирны күрсәтеп, узу артистның иҗат мөмкинлекләрен яхшы күрсәтеп тора. 1961-67 елларда Айрат Арсланов Казан телевидение студиясендә диктор һәм актер. Шул чорда ул үзен кинода да санап карый. 1961 елда Евдокия, 1966 елда 26 Баку комиссары фильмнарында
төшә. Әмма үз осталыгын нәфис сүз жанрында камилләштерү теләге аны киң концерт эшчәнлегенә этәрә. Һәм 1967 елдан ул Абдулла Тукай исемендәге Татарстан филармониясенә күчеп, алдагы тормыш һәм иҗат юлын шушы оешма белән бәйли. 1985-96 елларда Татарстан дәүләт филармониясендә халык коллективлары бүлеге режиссеры булып эшли. 4 елдан артыграк Айрат Арслановның тавышы эстрададан, радио һәм телевидениедән татар язучы һәм шагыйрьләрнең иң яхшы әсәрләрен яңгырата. Нәфис сүз сәнгатен иң югары кимәлдә үзләштергән артист тыңлаучыларны әсәрнең иченә кирип китәргә мәҗбүр итеп, бер үк вакытта кешедә гүзәллек тойгысы тәрбияли. Ул үзенең дөньяга карашын чагылдырган һәм җиткерәсе килгән фикерләре бер җипкә тезелгән бай репертуар булдыра. Аның Муса Җәлил әсәрләре буенча герой шагыйрь, Абдулла Тукайга багышланган шагыйрьнең тормышы, Хәсән Туфан әсәрләре буенча Россияннар, шулай ук Татарстан минем туган җирем, Бөек җиңүгә 50 ел, Гаяз Исхакый һәм Абдулла Тукай әсәрләре буенча Милли кайгы һәм башка программалар. Сибгат Хаким һәм Хәсән Туфан шигырьләреннән, замандаш шагыйрь һәм язучыларның әсәрләреннән төзелгән әдәби-музыкаль композицияләре милли сәнгатьтә зур вакыйга буларак кабул ителде. Артист рус һәм башка милләт классикларының әсәрләрен татар һәм рус телләрендә башкарды. 1973 елда Абдулла Тукай һәм Муса Җәлил әсәрләре Айрат Арсланов башкаруында Бүтән Союз мелодия фирмасында яздырып алынды һәм Бүтән Советлар Союзына таратылды. Республикадагы бер генә мөһим иҗади вакыйга да Айрат Арсланов катнашыннан башка узмый дип әйтергә мөмкин. Концерт бригадалары белән ул зур илебезне тоташ диярлек әйләнеп чыга. Күп еллар буе Мәскәү, Ленинград һәм башка зур шәһәрләрнең концерт мәйданнарында татар әдәбияты әсәрләрен пропагандалый. Чит илләрдә, шул исәптән Финляндия, Германия, Польша, Венгрия һәм Чехословакия сәхнәләрендә чыгыш ясый. Артистның башкару стиле, интонация байлыгы, аһәң төрлелеге, гражданлык пафосы, ихлас лиризм һәм зәвыклы нечкә юмор белән аерылып тора. Ул ил күләм популярлык казана. 1969 елда Күңелем Ленин белән сөйләшә һәм Татарстан минем туган җирем программалары өчен Айрат Арсланов Абдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә лаек була. 1970 елда Нәфис сүз осталарының Бүтән Россия, 1974 елда Бүтән Союз конкурслары лауреаты, 1979 елда аңа ТССРның халык артисты, 1987 елда РСФСРның халык артисты дигән мактаулы исемнәр бирелә. Илебез халыклары шигъриятен пропагандалаудагы казанышлары һәм иҗади уңышлары өчен ул Хезмәт Кызыл байрагы ордены белән бүләкләнә. Айрат Гәрәй улы Арсланов 2010 елның 23 апрелендә Казанда вафат була. Яңа татар бистәсе зиратына җирләнә. Казан шәһәрендәге бер урамга аның исеме бирелә. Чехов урамындагы ул яшәгән йортка истәлек тактасы куела. Татарстанда тарихта без эзлебез дип исемләнгән республика фестиваленең зона этаплары башланды. Әлеге фестиваль архив эше буенча дәүләт комитеты тарафыннан үткәрелә. Зона этабында финалистлар билгеләнә, алар 15 майда халыкара гаилә көнендә Казанның Галиәскәр Камал театрында республика этабын тантаналы рәвештә бәйрәм итәргә киләчәк. Быел Татарстанның 41 муниципаль районыннан барлыгы 41 гаилә катнаша. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Беренче минуттан соң эфирны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бүген бер туганнар көне билгеләп үтелә. Шул уңайдан студияга кунакка җырчылар Динә һәм Булат Нигъмәтуллиннар киләчәк. Бүген Уразаның 19-нчы көне. Авыз ачу 18 сәгать 39 минутта булачак. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Мин Чулпан Амири сезгә хәерле имин көннәр теләп, бүгенгә сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.